Лисичанск шәһәренә җибәрүгә 120 тонна гуманитар ярдәм әзерлиләр. Беренче кирәкле товарлар азык-төлек, яшелчә, мендәр, юрган, булар барысы да тиздән биредә яшәүче халыкка тапшырыла. Тулырак хәбәрчеләребез дәвам итә. 6 зур йөк машинасы иң беренче кирәкле продуктлар белән тутырылган. Машиналарның рекордлы саны Лисичанскига озатыла. Андагы халык көн күреш кирәк яракларын бик көтә. Мы в этой акции участвуем не первый раз. Бу акциядә без беренче тапкыр гына катнашмыйбыз. Төбәк бүлекләреннән инде 30 зур йөк машинасы җибәрелде. Бүген рекордлы санда 6 зур йөк машинасы Донецк һәм Луганск шәһәрләренә ярдәмгә җибәрелә. Монда беренче кирәк яраклар, азык-төлек продуктлары, кием-салым. Әлбәттә, республикабыз районнары да әлеге зур эшкә үзелешләрен кертә. Бүген Луганск республикасының Лисичанск шәһәренә шушы грузны озатабыз. Бүген 6 машина китә. Ул күбиттереп озаткан юк әле. Гадәттәгечә 4-5 машина буладыр шулай. Бүген бигрәк зур. Айруча бүген бөтен шушы ярдәмне җыйган кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Әмма айруча бигрәк Буа районы, Арча районы, Сарман һәм Апас районы. Әйтик, Менделеев районы Лисичанск халкы өчен 9 тонна бәрәңге җыйды. Азнакайлылар юрган мендәрләр җибәрде. Гомумән алганда әлеге эштә бар халыкта бердәм булып ярдәмгә ашыга. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.